Сіз елдан-ел ешере мотурая барасыз. Әйтегіз әлі мұның сірі нәрседе? Әйтелер инде нештейсің инде бірінші бүтін кішіге аша бүтіп болмай бит инде. Зейнеп Фархадинова пластик операциялар ясаттымы? Врачлар белән киңәшләшкәнем бар ул. Зөфәр абый белән дуэтта чыгыш ясасагыз соңгы араларда инде Зөфәр абый ничектер артқы плангарак күчте кебек. Әгәр дә Зөфәр үзе теле икән, туктарга, мәсәлән, җырламаска. Аннан соң сезнең иң зур хыялларыгызның берсе тегү цехы ачу булган. Мин стилистлар алып килгәне белән канәгатьләнгәнем юк, мин аларны үзгәртәм. Хореографыгыз бармы сезнең? Мин биюче булсам, бәлкем, коллективта бисәм, мин хореограф куйган әйберне биер идем. Менә сез коллегаларыгыз белән, башка җырчылар белән нинди мөнәсәбәттә? Бер җырчыны мин беркайчан да тыңлый алмыйм, бер-ике җырыннан башка. Халык кабул итсә, кабул итә, кабул итми икән инде гафу ит, нишисең. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты Зейнеп апа Фәрхетдинова. Зейнеп апа, хәерле көн. Исәнмәдер. Сау. Сіз елдан-ел яшәрә матурая барасыз. Әйтегез әле моның сиры нәрсәдә? Соң инде күңел халаты беренчедән. Күңел халатының үзгәргә теләмәве. Кемнең әйтәле миңа? Улгаясы килсен. Кемнең әле матурлыктан читкә китәсе килсен, кемнең әле яшьләренә яшь истисе килсен. Бер кеше дә үзгәрәсе килми күңеле белән. Менә минем мәрхүм әнием әйтәдер, менә 80 ел яшәдем, 8 ай яшәгән кебек тә алмады. Һаман әле теге күңел ничектер көтә, нәрсәдер көтә, һаман үзгәрми күңел балакаем дип әйтәдер инде. Шуның кебек инде һәрбер кешенең күңеленә хас нәрсәләр, алар инде без бит инде кешеләрнең барыбызның да матур итеп яшисе килә, бәхетле буласы килә, шулай бит. Уңышларга ирешәсе килә. Менә шушындый уй хисләр белән без барыбыз да кешеләргә хас хисләр белән бөтенебез дә яшибез инде, омтылабыз шул бар тик яхшыларга, яхшылыкка. Менә бу сез әйткән әйберләр алар бит инде кешенең күңел халаты белән бәйле. Димәк, кешенең күңел халаты тышкы кыяфәтендә дә чагыла килеп чыгаймы? Шулай инде, әлбәттә. Күңелнең төрле халаты була. Була бик моңсуланган, бик тә тыңсызланган, әлбәттә авыр хәлләр барында ул инде аны яшереп бетереп булмый, әлбәттә аны яшерергә дә кирәкми. Андый вакытларда кешенең бит инде башына төрле хәсрәтләр килә, тормыш бер төрле генә бармый, гел шатлыктан, гел матурлыктан гына әлбәттә бармый, алай гына төзелмәгән. Инде әлбәттә безнең бит халкыбызда, мөселманнарда бар, ансы да барыбер яшәргә тырышасың, барыбер кычкырып җыламаска кушкан, нык шатланмаска кушкан, бит инде безнең динебездә дә ничектер менә шушылай күтәрелеп бәрелмәскә дигән, шуңа күрә инде әлбәттә андый вакытларында да барыбер елмаерга тырыша кеше. Авыр вакытларында да, чөнки ул без кешеләргә Ходай Тәгалә барыбер биргән инде кешегә тиешлесен үткәрергә тиешбез. Шуңа күрә синең кырындагыларга да бит әле нитәсең, әйләнә тирәңдәгеләрне дә буйыктырасың килми кай вакыт. Аның кәефе шәп икән, син моңсулана алмыйсың. Мәсәлән, аның кәефен бозарга тиеш түгел. Менә шундай хәлләр белән инде бара дөнья. Моңсуланып та кай вакыт бөтен моңсулыгын да күрсәтергә ярамый. Шатланып бөтенләй кычкырып көләргә дә ярамый бездә. Сез шулай дисез, ләкин сезне пластик операцияләр ясауда гаепләүчеләр дә бар. Дөресме бу? Менә нукта куйыйк әле. Зейнеп Фәрхетдинова пластик операцияләр ясаттымы? Юк, пластик операциям юк. Бер тапкыр. Юк, инде нинди пластик операция ясатым инде бөтен урында. Ходай Тәгалә биргән. Әле мин дөресен әйткәндә врачлар белән киңәшләшкәнем бар, ул иртәрәктер. 60-лардан соң бәлкем на самом деле сәхнәдә йөргән, һәрвакыт теге телевидениеларда менә шушылай күз алдында булган кешеләргә бәлкем ул кирәктер. Әмма инде мин әле үзем андый карашта түгел. Мин беренчедән куркам. Ул бит инде җиңел әйбер түгел. Аңарга теге тәвәккәлләп аңарга тотынган кешегә Алла ярдәм итсен. Молодцы дип әйтәсе килә. Ул бит әле Курыкмыйча. Курыкмыйча тотынырга кирәк бит әле аңарга. Сезнең иҗатка килү тарихы бик кызык. Сез медицина университетына документлар
тапшырырга килеп, мәдәният юнәлеше буенча киттегез бит. Ничек шулай килеп чыкты ул? Кисәк кенә. Үзем дә аптырыйм, Мәдел. Шулай менә язмыш дигән әйбер бар. Димәк, шул язмышның язылган юлы на кирип киткәнмен инде мин. Мин уйлап карыйм да, кайвакыт мәйтәм, бүтән өлкәгә киткән булсам, медицинага, стройкага, я булмаса нигә? Архитектурны ярдәм, строительствоны ярдәм бит инде. Әгәр дә анда киткән булсам, мин барыбыр да бер кире сәхнәгә ничек тә булса кире кайткан булыр идем дигән уйлар да бар. Иҗат тарттымы сезне, димәк, үзеңә? Әлбәттә тартты. Җәлеп итеп торды, әйе? Әйе. Минем җырлыйсым килде, күңелем белән җырлантыгындым. Әйтәм, мин бу җырны матур итеп башкара алам бит. Зөфәр белән без ул вакытта әйләнешкән идек инде. Шул вакытта мин киттем нигә филармониягә, ул консерваториягә укырга керде. Шулай безнең иҗатыбыз башланып китте. Мин дә эшләп алдым. Да, шуннан инде, ансы уку юлыннан соң инде без ялгыш әйтәм, әйе. Менә шулай язмыш. Күңелнең шулай җырларга теләве. Күңелем шулай яралгандыр инде минем. Акмайларда ак вәгъдәләр бирешкән идек җаным. Яратучы, кичерүче, әлбәт син бар җан ярым. Димәк, сез табиблар кешенең тәнен дәваласа, сез инде халыкның, кешенең җанын дәвалыйсыз. Шулай булсын инде, шулай булсын инде, кабул итсеннәр, шулай матур итеп җаннарына рәхәт булсын, күңелләренә рәхәт булсын. Соң куркыта торган булмасын, әлбәттә, нәрсәгә. Шуңа күрә инде мин бик тә рәхмәтлемен халкыма, инде менә мине кабул итеп алган өчен, үзләренең шундый ихтирамлы, мәрхәмәтле сүзләре белән, миңа бу карата булган шундый сүзләре белән, алар миңа да тәргиш бирделәр, канатландырдылар. Әле башлаган вакытларда аркалардан килеп сөеп, теге шундый рәхәт тыңлавы, матур, киләчәктә дә җырла дип, әле мех комбинатына барып беренче концертларны куеп йөрдек без. Анда шушы цехларда концертлар куядыр. Шул вакытларда килеп рәхмәт әйтеп, теге ул битне башлаган чорда кешегә бер ни кирәк? Тәргиш кирәк, бер бәя кирәк бит, әйме? Шул вакытта әлбәттә менә шундый бәяләргә син бит мохтаҗ. Шунда рәхмәтле мин шулай итеп килеп, зур бәя биреп, җырла, матур җырлыйсың дигән сүзләр, рәхмәт дип әйтүләр, ул бит инде канатландыра, Үсендереп җибәрә. үсендереп җибәрә. Ялгышмасам, сезне Зөфәр абый белән дә нәкъ тә менә җыр, иҗат кавыштырган бугаймы? Әйе, без бергә Кулёкта укыдык. Хор отделында. Державское хоровое отделение, управление культуры инде анда. Шулай бергә таныштык, бергә ансамбльләрдә йөрдек, Иделкаем ансамблендә йөрдек, шулай бик күңелле үтәдер безнең кешеләр, бик һәрвакыт тыгыз, эш белән, җыр белән мавыгып узды безнең яшьлек. 90-нчы еллар уртасында сез күбрәк Зөфәр абый белән дуэтта чыгыш ясасагыз, соңгы араларда инде Зөфәр абый ничектер теге арткы плангарак күчте кебек. Кар булсам, каралмам, боз булсам, бозылмам. Мин мәңге картаймам, янымда син булсаң. Сез сольны гына үзегез генә җырлыйсыз. Бу нәрсә белән бәйле? Шулай, Зөфәр абыйың югал мин сәхнәгә чыкмыйм, гастрольгә чыкмыйм диде. Әгәр дә йөрсәң, тырышып кара, үзең барып эшлә диде. Ул бит белә минем күңелнең һаман теге җырдан китәрмәгәнен. Шулай һәм менә аның шундый тәкъдиме булды. Аннан соң инде без миңа ярдәмгә минем Себердән кайткан абыем килде. Ул минем шофер, водитель булып урнашты. Ул йөртә башлады мине, һәм минем улым оператор булып шулай миңа ярдәмгә килде. Инде кайвакыт ул җырлаштырып та ала башлады ул вакытларда башлаганда. Акбулат, әлбәттә Булат Билал булып чыккан иде. Шулай итеп, ничектер без менә эшләргә булдык. Үзебезнең шушы концертларыбызны дәвам итәргә булдык. Хәзер Зөфәр абый менә
Теләге юкмы чыгарга? Зөфәр абыйың шакырганда ул җырлый дуэтларыбызны без башкарабыз. Менә башкорт җырларына шакырдылар. Туган тел, Башкортстанның һәм инде Татарстанда булган шакырылган тамашаларга әлбәттә дуэт белән җырлаганда, аерым шакырганда ул бара җырлый. Ул бит җырчы кеше, ул барыбер күңелендә аның беренче шарты җыр. Җырламаса да ул идея баян белән алып уйнап тора. Гомер буе шулай булды. Мен үзенә шулай итеп гашык иттерде инде ул. Баян күтәреп керәдер иде безнең укыган вакытта. Шул Ол Зәйнәбемне җырлыйдыр ел. Халык җырларын бик күп белә ул. Шулай итеп без инде менә шулай итеп җырлы дуэтка әйләндек инде. Шул яшь яктан ук әлбәттә, әмма ул үзе аерым җырлап чыкты, мин үзем аерым җырлап чыктым. Без инде концерт программасын тулыландырыр өчен шулай дуэтлар җырлап карадык. Дуэт ул җиңел нәрсә түгел, бигрәк тә безнең тавышларга, минеке түбәнрәк тавыш, Зөфәрнеке югары тавыш, иратларның тавышларына килгәндә, шуңа күрә менә бу тональность дип әйтәбез инде, профессиональ итеп әйткәндә, бер-береңә яраштыру, әгәр дә тавышларны ул инде җиңел нәрсә түгел дуэтта. Без шулай яраклаштык, Аллага шөкер. Дуэтларга килгәндә менә шундый бер кызык күзәтүем бар минем. Гаиләле дуэтларны алсак, барыбер күпмедер вакыттан соң хатын-кыз алгы планга күчә дә, дуэттагы ират, бу очракта гаиләле дуэттагы ират арткы планга күчә. Ул Зөфәр абый кебектәге сәхнәдән китмәскә дә мөмкин. Ул шул хатын тормыш иптәше белән җырлап йөрергә дә мөмкин. Ләкин ул барыбер бэк-вокал ролен генә башкара кебек килеп чыга. Менә күпме генә дуэтларны алсак та, күбесендә шулай. Нишләп шулай икән бу? Бу хатын-кызның беренче булырга омтылуымы? Ул хатын-кызның беренче булырга омтылуы түгелдер инде ул. Ул була шундый җырлар, кайвакыт менә тавыш тембрына, мәсәлән, яраклаша иратныкына, яраклаша торган бар. Тавыш тембрына хатын-кызныкына яраклаша торганы бар. Мәсәлән, минем башкаруда яңгырый икән ул җыр күбрәк, ныграк. Димәк, икенче тавышны башкарырга мөмкин ират. Ират, я булмаса, бар шундый җырлар. Ират башкаруында яңгырашны ныграк алырлыклары бар. Һәм шул вакытта инде мин икенче тавышны икенче планда дополнять итеп җырларга мөмкин инде. Әлбәттә, я әле унисон да җырлаган җырларыбыз бар. Ул инде икебез дә бер төрле дип әйтәбез инде. Бу очракта мин нәрсә әйтәсем килә? Безнең бер качанда син җырлама, бу җырлама дигәне булмады. Ну, күбрәк ул сиземләүдән тора торгандыр инде ул. Менә миңа Зөфәр әйтә, син менә бу теманы җырла, ә мин тегесен җырлыйм дип. Мәсәлән, безнең алай-булай юк, мин җырлыйм әле моны дигән әйбер булмады. Менә чиктер безнең һәр вакыт хәл ителде уңай. Аллага шөкер. Бу җыр мәсьәләсендә килгәндә, безнең ул һәр вакыт уңай хәл ителде. Күрәмсең, Зөфәр ул яктан тоемлырак, ул миңа әйтмичә генә бу җырның беренче юлын мин башкарганда яңгырашны әйбәтрәк булачагын аңлабрак бергәндер. Ул яктан ул чынлап та сизгеррәк. Менә җырларны сөйләгәндә Зәйнәп менә бу җыр, бу популяр була, бу халыкка үтемле җыр бу дип әйтәдер инде. Менә шулай. Ну, нәрсә эшләтәм инде? Әгәр дә ират, әгәр дә Зөфәр үзе тели икән, туктарга, мәсәлән, җырламаска, димәк, аның решениесе, аның карар шуды үзе шулай сайлап алган. Анда бу вакытта бернди үпкәләш тә юк, бернди ни дә юк. Димәк, аның бүтән эш белән шөгыльләнәсе килә, бүтән нәрсә белән шөгыльләнәсе килә, җитәр. Димәк, менә дуэт мәсьәләсендә инде безнең керткән эшебез шуның белән бәлкем туктап торсын дип тә әйтүдер. Туктамас инде ул, Алла берсә, җырлар барыбер килеп чыга, башкарабыз. Сөю җыры дигән җырны әле без менә башкардык соңгы 2 ел инде аңарга. 2 елдан артык. Менә ул көтмәгәндә генә килеп керде репертуарга. Шулай. Аннан соң сезнең бер әңгәмәдә әйткәнсез гәзит чыгару турында, гәзит чыгарырга теләвегез турында дәвамлы булдымы бу? Юк, дәвамлы булмады.
Яңа күп кенә теге акчалар сарыф иттем. Язмыш сукмаклары дип аталайды. Язмыш сукмаклары, аны миңа Люция Хабибуллина тәкъдим иткән иде. Күптәннән үк танылган журналист, әйбәт журналист. Һәм аны да инде шул поддерживать итү йөзеннән мин ул тәкъдим иткәчтен ярар дидем. Мин нәрсәкә ярар мәйтә башлап карыйк, әйдә дип инде тотынган эш иде. Әлбәттә, матур гына килеп чыга башлады. Без инде яңадан мин беренчедән әле үземнең эшем белән мәшгуль. Шуңа күрә инде яңадан анда акча сарыф итмәскә булдык. Бу күпме вакыт дәвамында чыгалды? 2 ел булды микән? Әле байтак икән. Байтак 2 ел гына. 2-3-нчесен әйтәлмим. 2 ел хәтерләйм дә инде. Әле баштан оештыру эшләре, аны әзерлеге бит әле. Шулай итеп башта җыясың, подпислары тегесемсә. Аннан соң сезнең иң зур хыялларыгызның берсе тегү цехы ачу булган. Теге цехы инде хатын-кызның, кыз баланың иннән нәрсә булса да шундый уйлары килә торганда, һәр күбрәк кешегә яшында чигү, яшында нәрсәдер шундый нәрсәләр белән, кул эшләре белән шөгыльләнү. Бар да бит ул. Чөнки мин УПКда 10 класс, 9-10 класста тегү бүлеге буенча бетердем. Өстәмә бар бит ул. Ни бирәләр иде? Өстәмә уку бирәләр иде безнең укыган чорларда. Кемдер тегүчелеккә, кемдер сатучылыкка, фермада эшләргә, хәтта тракторчылыкка шулай укыйлар иде безнең чорда. Мин шунда тегүчелекне бетердем. Һәм минем разряд, ничәнче разряд әле ул анда. Ну, теге иң югарысы түгел инде, анда укуны бетергәч бирелгән разряд. 3нчеме, наоборот, ничәнчедер, 4нчеме дигән бер разряд бар инде. Үзегезнең костюмнарны менә үзегез теккәнегез бармы бер акча? Бар башта мин үземә урамда йөрергә теккәлидер идем. Сәхнә киемнәрен? Сәхнә киемнәрен теккән юк. Миңа тегүчеләр тегә, мин уман яратам эшенең осталары белән эшләргә. Менә бу кием темасына кирип киткәч, тамашачыларында төрлесе була бит. Сезне кайбер вакытта заваксызлыкта тәнкыйтьләр. Менә булай иттереп киенеп буламыни, булай иттереп йөреп буламыни диләр. Эшләп икән инде. Соң нәрсә дип әйтә, бу бит зауыклар бер сүзсез төрле була. Кемгәдер зәңгәр төс, кемгәдер сары төс, кемгәдер кызыл төс эше дигәндәй. Менә бит ул бар мине не бит стиль дигән әйберләр бар. Стиль, үзеңнең стилеңне булдыру, ул бит үзеңнең стилеңне булдыру, ул бит кешене кабатлау түгел, үзеңнекен үзеңә туры килерлек иттереп, әлбәттә. Шуңа күрә ул вакытта инде кешенең әйтәләр инде, нишлисең инде, беренче бөтен кешегә ашап бетеп булмый бит инде. Менә миңа шулай яшый. Стилистыгызны алыштырыгыз дип тә язып куйган. Стилистыгызны алыштырыгыз. Кешенең бар гәүдәсендә, мәсәлән, ниндидер үзенә белә торган җитмәгән яклары дип әйтик инде. Кемнеңдер күкрәге зур, кемнеңдер аягы кәкре, кемнеңдер тегесе, кемнеңдер булса дигәндәй. Менә ул кеше үзенә карагачтан иң беренче уйлый, мәсәлән, шул ягын бетереп, ниндирәк образда үзенә, нинди фасонда әйбер тектерергә. Мин дә әлбәттә, шуңа яраклаштырып тегә дә инде. Кемдер менә бу төскә килгәндә әлбәттә, кемгәдер инде ак төс, кемгәдер Менә бөтен кешегә ашап бетеп булмый. Язалар инде әлбәттә. Бик ашап бетми торганнары бар инде, нишләтәсең инде. Сезгә үзегезгә ошыймы? Сезнең стилистыгыз алып киләсезгә менә тәкъдим итә? Мин стилистлар алып килгәне белән канәгатьләнгәнем юк, мин аларны үзгәртәм. Булды андый хәлләр, бик күп булды әзерләгәндә. Шуңа күрә мин материал мәсьәләсендә, мин үземә ашаган материалны алам, шуннан гына керәм. Мин кеше тәкъдим иткән әйбергә берничек ризалаша алмыйм. Мин аны әгәр дә үземә ошамаса, берничек тә алып, мәсәлән, стилист миңа тектерде дип, аның әйберсен берничек тә кил. Менә шундый тискәре инде мин. Тискәре һәм менә ничектер үземнең менә карашым бар инде минем киемгә. Нәрсә әйтсәләр дә шул үземчә киенәм инде. Ачуланмасыннар. Зәйнәп апа, без шулай хейтерлар темасына кирип киттек. Стиль мәсьәләсендә, пластический операциялар мәсьәләсендә.
Тагын бер өлкә бар шундый бию хореографыгыз бармы сезнең? Юк. Мин үзем кешегә бию куя алам. Менә кешеләр сезне тәнкыйтьли биюгезне. Мин гомергә биергә яраттым. Әлеге дә баягы шул биюне дә тойымлау үземнеке. Кеше, мин биюче булсам, бәлкем, коллективта бисәм, мин хореограф куйган әйберне биер идем. Беренчедән, менә шул әлбәттә үземнең ниндидер бер ниләр бар инде. Биюләрне куйдыру өстендә омтылмадык. Менә коллективна, менә үзебезнең нидә юбилейларга, кай вакыт анда постановка булганы бар. Ул биюләрне минем кубатлыйм. Алар белән биючеләребез белән биеп йөргән булды. Алар мине эләктереп китәләр, китереп куялар, кайдадыр бер төрле движениялар без ясадык әлбәттә. Әмма мин теге һәр вакыт тере килеш үз теге авызымны ачып тере тавышка җырлаганга күрә, мин һәр вакыт җырлаганда үземә теге уңайлы движениялар ясыйм. Хәзер ул модага кирде. Хәзерге бүгенге көннең талабы модасы ниндидер бер элементлар белән бер төрлелек кабатлау бар ул. Элек андай бер юк иде. Башта кая барра, кая нишли, нигә бии дигән әйберләргә безнең сәхнәгә чыккан вакытларда әлегә басып торып җырлау гына иде. Беренчедән, иң төп аның ни өчен шундый таләпләр булган, ул беренчедән кеше һәр вакыт тере килеш җырлаган. Шуңа күрә әле нинди җырлау инде ул дигән әйбер ул бар иде элегрәк без сәхнәгә чыкканда. Аннан хәзер менә заман үзгәрә. Ниндидер бер шундый техник яктан уңайлы әйберләр килеп чыга. Ягъни мәсәлән фонограмма, шуның аркасында тыпыр биеп йөрү гына килеп чыгалар. Бер качанда бер килеп чыга. Әгәр дә кешенең тавышы идеаль шундый чиста яңгырый икән сәхнәдән һәм шул ук вакытта ул ниндидер арттырып әйтү булыр инде, акробатик күнегүләр ясый икән, димәк бу 100% фонограммага җырлый килеп чыгаймы? Акробатик күнегүләр ясамыйча тыпырта бирсә дә, димәк аның анда фонограмма. Ул инде монда сулышлар нәрсәләр бәйле. Димәк, мотор җырлый икән, бийсә фонограмма килеп чыга. Мотор җырлый икән, мотор җырлый икән дип, ул инде җырларга була биегәндә бер сүзсез. Но мотор килеп чыкмый ул. Ул килеп чыга акырып. Ул килеп чыга, ул мөмкин ул биергә бер сүзсез. Алай биебез бит инде барыбер теге нитәбез движение белән барыбер җырларның кайберләре бит аны таләп итә инде биюне. Но ул вакытта ул барыбер аңарга аерым көч кирәк, аңарга нык әзерлек кирәк. Һәм ул барыбер ничек тырышсаң да, ул акырып килеп чыга. Ул барыбер тиешенчә килеп чыкмый. Менә мен профессионал күзлектән, если карасак, барыбер ул тиешенчә килеп чыкмый. Вот. Шоуга китереп җиткерсәк инде, әгәр дә шоуда теге бөтенесе нык итеп биегәндә, музыка көчле, музыка ниту булганда, анда инде кешенең акырып никадәр теге бузып җырлау сизелми. Иҗатка тагы кайтыйк әле, менә сез коллегаларыгыз белән, башка җырчылар белән нинди мөнәсәбәттә? Яхшы мөнәсәбәттә. Булай безнең ниләр бузылганы юк. Отношениялар бузылганы юк. Күпме поездкаларда булдык менә. Элек ниләрнең ойшма, шундый солянка дибез бит инде. Шундый концертларга бардык. Без һәр вакыт тату йөридек, бер автобуста. Анда булса калса шул мәрхүм Хәмдүнә апа йөридер инде. Бөтен кешене нитеп тоз-боз китереп. Аңарга да игътибар итмидек. Йөри бик алай Аллага шөкер тату яшәдек. Һәр кемнең үз урыны, һәр кемнең үз ние дигәндәй утырып бара торган оясы, мәсәлән, шулай итеп мин андый нине очракны бер дә хәтерләмим. Мин бер качан үзем тавыш чыгара торган, конфликтка керә торган кеше түгел. Минем уже принцип ул, минем әйткәнем дә бар. Кешенең начар ягын да күрмәскә тырышырга, һәр вакыт яхшы ягын эзләргә кирәк кешенең. Кирәкми кешедән начарлык эзләргә. Шундый принцип белән яшәргә кирәк. Бер вакыт үзегезнең Инстаграмыгызда сез Илсия Бәдретдиновага карата үпкә катыш шундый бер пост урнаштырган идегез. Нәрсә булды анда, нишләп?
Миңа концерттан жибердилер. Ул Николай әйтә менә сәхнә артында булган әйберне ник чыгарып шулай дип әйтә. Ул нәрсә диде соң? Анда тапочки белән йөрисең дә, менә тапочкида йөрисең бит инде. Мәсәлән, бер бүлмәдә. Беренчедән рәхмәт әйтсеннәр керткәнгә, олораклар кешеләр янына инде әйтик статус буенча, әйтик яше буенча, әйтик эшләгән эше буенча аның керткәннәр икән. Мәсәлән, ул күрмәсеннән дә нәрсә бар икән. Җыртык киемнән йөрим ул, тапочкидан йөрим, аның эше юк. Чыгып сәхнә артында ныгы булган әйберне чыгып, нинди бөек җырчылар андай тапочки белән йөри дип әйтергә. Берничә хакы юк. Мәсәлән, бездә андай әйбер булмады. Кемнәр белән яшәү? Нинди генә поездкалар булмадык. Булдык, Илһам абыйлар белән йөрдек, Әлфия апалар белән дә йөрдек. Аллага шөкер, минем чорыма туры килде ул. Әйе. Аңар теге Габдулла Рахимқуловлар, Тахир Якуповлар белән. Мәсәлән, шундый күңелле ниләр йөреп кайтадыр. Башлаган чорларда һәрбер нәрсәсенә сокланып, карап, кешенең кешенең алай дип нитеп, эшенә тыгылып, мин яратмыйм аны эшәйберне. Үз юлың икән, үз юлың. Кешене кавычка кирәкми нитергә, төртмәләндергә. Андай бер аңлан кеше аңлый инде ул. Кайда сөйләгәнсең? Сәхнәдә икәнме? Социаль челтәрләрдә. Соң сәхнәдә концерт вакытында дип җибәрделәр миңа. Концерт вакытында. Кіріп әйттілер де, сіздің шығышығыз тизден деп, алар матур костюмларын киделер де, сәхнәгә шығып кеттілер білсәгіз. И башланды. Анда ең матур жырларының шыққан ғана моментлары, біріміз үшін біріміз керек, білесіз еме? Башланды малай. Зәйнәп апа бұлайды. Зөфәр абый бұлайды. Арттан келіп Зәйнәпні құшақлады, Зәйнәп іріп кетті, мында башларын қойды малай. Шундай матур күренеш вообще гримеркадағы ашамаған. Бәлкім кәйфі булмағандыр, может, жоқ. Шуңа күрә кыйышсызрак килеп чыккандыр. Әмма анда төрле публика аларның ишетәсе килмәгән әйберне ишетүе, мәсәлән, кемдер турында, үзенең яраткан артисты турында, мәсәлән. Аннан соң сәхнә матурлыкны ярата бит. Әйе. Андай әйберләр сәхнәгә. Юк, кирәкми, кизләнергә кирәкми. Аны бит халык сизә. Нитеп. Биек түгелме? Ансы аның тарих үзе белер. Ничек әйтәс килсә шулай әйтер кирәкми. Артан мин биек булырга тырышып йөрмим бит. Нигә алай, мәсәлән, ки, безнең биек артистларыбыз ничек биек? Легендар артистларыбыз дип әйтеп, яның курында чүпрәк тапочки турында сөйләмиләр. Биеклек турында сөйлисең икән, әйт бүтән нәрсә. Бүгенге көндә аңлаштыгызмы сез? Аралашасызмы? Аралашабыз. Мин әйткән вакытында куелды бит инде ул. Аннан соң ул шылтыраткан мине вакытым булмады. Ол яңадан. Яңадан вакыт күпмедер үтте. Күпмедер концертларда бергә чыгыш ясап очрашабыз бер гримеркада. Все нормально. Бер нинди не юк. Конфликтка кергән юк. Кергән юк. Язып җибәргәннәр иде. Язып җибәрделәр, ниндидер аңлашылмаучанлык килеп чыкты дип. Ярар, алай әйтергә теләмәсә дә, бәлкем кемдер аңлата алмагандыр, кемдер аңламагандыр. Һәм күп нокта калдырыйк. Үзегезнең менә иң яраткан, иң уңышлы саналган дип кайсы җырыгызны әйтер идегез? Иң уңышлы саналган. Авылым хатирәсе бар. Сагышлы җырны сырыйлар. Аннан соң бер хат дигән җырларны сырыйларны яңартканым юк. Бар җырлар зата барма, халык җырларыннан каты инде. Иң уңышсызы. Менә сездә чыккан шул җырга шундый өметләр баглагансыз да, аннан соң бик ошап бетмәгән җырлар бар. Бар андый җырлар да бар инде. Ансы инде әлегә башыл күңел бит. Күңел кытыклап торганда, ничектер, җырлыйм менә шуны дип башкарган җырлар. Бар инде алар. Хәзер ул авторларныкы булырга мөмкин. Авторып кәлер алай дип әйтсәм, уңышсыз дип инде. Юк, анда юк, бөтенләй уңышсыз җыр юктыр. Да шулай дип санарга кирәк.
Недоценил дип әйтик инде менә. Теге әз генә җитмәде. Җитмәде аның. Шулай шул. Аның бәлкем аранжировкасы белән ничектер тәңгәл килмәве. Әлегә баягы бәлкем инде ничектер теге әзерлексезрәк башкарулар бар инде ул андай. Бер көннән чыгып җырлаган бит әле тоналистен югары ике төрле тоналист эшләткән ик шуның югарысын куйган бит. И чыктым да җырлыйм. Мәйтәм карыйм җырның ортасында. Мин әйтәм бу бит минеке түгел. Искесе белән калдырган без тоналистты биргәнмен дә. Ну, нишесең башкарып чыктым инде югары булса да, анда көчле окырга кирәк теге минем диапазонга туры килми. Шундай моментлар да булгалы инде нишесең инде. Ярар. Халык аны моны әйтмәде, әйбәтләп алкышлады, кул чапты. Рәхмәт инде. Аны җырчы гына сизәдер инде. Халык сизмәсә, димәк сез зур профессионал икән. Шулай инде. Халык сизсә дә бәлкем нәрсә булганмарга, нигә акырабы дип та утырышлар бардыр инде. Не аңламыйчы. Нәрсә булган соң марга, нигә болай җырлый бу дип. Зәйнәпнең теге күзе маңгаена менгәне аңламыйлар, күрмиләр. Шулай була инде ул. Ялгышкан моментлар бар инде ул. Әмма сәхнәдә тагын инде кызык хәлләр була бит, төрле хәлләр була. Сүзне ту, и шунда на ходу сочинять иткән моментлар бик күп булды. Ансы инде. Шуңа күрә туктарга ярамый, туктамыйсың. Хәер, туктаган чакта булды бугай. Монда бер тапкыр Казандамы? Әйе, бу туктал бу булай булырга тиеш түгел дип. Әйдә яңадан дип. Андый вакытта булды. Тинчурин театрында эшләгәндә сүзләре белән буталып кирип киттем. Чыкты шулай булды. Кызык та инде, кызганыч та. Вакытында ул кызганыч, аннан соң ялашасың. Дөресен әйткәндә сәхнә кешесе төрле ситуациядан чыга белергә тиеш. Менә шуны аңласа ул, чын мәгънәсендә сәхнә кешесе була. Әйе, чыктың да, син үзеңне шуның хәерлек теге бик ни генә хаман теге я акыллы булырга гына тырышка, я бөтенләй непоколебимый диләр бит инде. Шундый беренчектә була алмыйсың, беренчектә бер кешедә була алмый. Шуңа күрә кай вакыт менә шундый моментларда дөрес итеп чыгалсаң ситуациядан, әйтик. Менә шул вакытта инде яхшы була. Менә ул инде уважаемый бер була инде. Райдер дигән әйбер бар бит җырчыларда. Сезнең райдерыгыз бармы? Райдер татар артистларында ул соң керде. Ул бар ул, татар артистында да бар ул. Мәсәлән, теге кайдыр барганда, бик нык ниләр булганда, тулы заллар булганда әлбәттә райдер дигән әйбер. Кай вакыт технический райдер була, кай вакыт була үзеңнең җырчының, солистның райдеры. И печенье белән бер стакан чәй инде. Сөтле чәй булырга может инде. Андый райдерларга минем игътибар итмәдем. Минем бер качанда коньяклар, вискилар или ниләр айрым әйберләр таләп иткәнем булмады. Ниндидер һәр вакыт шундый нормальный гына кешеләрне көтсле генә ни булды. Сораган, что нәрсәгә сезгә әзерләп куйык дигән шундый сорау булганда мин әйтәдерим. Әйе. Зуррак шәһәрләргә, менә Петербургка барганда безнең шундый ниләр булды, райдерларны. Мәскәүдә шулай берничә урында булды. Шундый. Бар бит җырчылар, бу татар эстрадасы түгел, гомумән әйтәм. Менә гримеркада 24 градус түгел, 26 градус җылы булырга тиеш. Сәхнәдә вентиляторларны сул якка гына куябыз, ут уң яктан гына төшәргә тиеш. Менә сезнең андый әйберләр белән кисешкәнегез булмадымы очраткан? Минем юк, андый таләпләрем булмады. Ничек инде мин теге андый әйберне аңлап бетерә алмыйм, без бит теге Лилия Муллагали, без бит авыл кызлары дип җырлыйбыз. Шуның кебек без авыл кызлары, без карга да, бозга да, яңгырга да, җилгә дә дигәндәй бераз Аллага шөкер чыныкканлыгыбыз бар инде. Шуңа күрә каян райдер ул хәзер генә модага кирде бит ул. Элек инде берәр клубта анда тишектән су ырып утырмаса ярый. Анда су җуынырга су да юк иде бит, кулларын җуырга. Булса инде сап-салкын су, каядыр урнашасың икән анда, сап-салкын. Хәзер генә бит ул ремонтлар китте, Аллага шөкер инде. Бу заманның бик уңай яклары күп инде. Евро ремонтлар белән менә күп клублар ачылган Татарстанда да менә шуңарга да шул ремонтларын күреп, шул клубларны кабат күреп кайтырга бик теләгем бар, конечно. Барып чыкса,
шундай күреп кайтасы килә, хәзерге нинди яхшы условияларда җырчылар йөри. Мәрхүм ул теге бездән алда җырлаган безнең җырчыларыбыз, өлкән буын җырчыларыбыз инде алар күрмәгән инде. Андый мөмкинлекләрне теге ниләр белән киз итекләр белән дигәндәй чыгып басып җырлау үзебездә булса да, булдан да ишракларда трактор арбаларына утырып, чаналарга утырып барып җиткән моментлар үзебездә булса да, хәзерге җырчылар белән, хәзерге ниләр белән чагыштырганда, бу заман белән чагыштырганда, бу бит инде җир белән күк арасы бары бер. Инде кайда кунган урыннарны мин искә төшерәм әллә нинди экономить итеп урнашып, әләнең барыр идең җирак, җүннәрәк урынга. Анда барганчы лучше мин кирип урнашам инде якынрак урынга, төнлә бит инде кайтып йөрис килми, кышкы юлда бигрәк тә, мәсәлән, әллә нинди закаулыкларга дигәндәй, әллә нинди урыннарга барып йоклаган, ял иткән вакытлар булды инде. Ул клубларын сөйләп тә тормыйм инде. Барыбер әле бездә, мәсәлән, строительствоны, культура учакларын, кешенең тормышларын яхшырту өстендә эшләргә кирәк. Әлбәттә, каямда райдер таләп итеп яту. Без шундый җимереклек белән, без шундый кара балчык белән, мәсәлән, бәрәңге бакчасы белән казып алып, бәрәңгене кыздырга, пешерергә кирәклеген, мәсәлән, тавыкны алып кайтып ашыгач, аны башта чистартырга кирәклеген белгән кеше, мен мәсәлән, ничек итеп мин райдерларны нитергә тиеш инде, таләп итәргә тиеш. Тәкъдим иткәндә бик тә күңелгә рәхәт. Сезгә менә тагын өстәмә нәрсәләр кирәк була дигәндә, миңа бик күңелле, мин үземне шундый олы җырчы, шундый теге үзебезнең Татарстаныбызның уровене югары икәнлеген шулай сизеп куям. Бик рәхәт, бик күңелгә рәхәт әйбер инде ул. Әлбәттә, кешегә бу бит инде җылы караш, игътибар дигән сүз, бер-береңә ихтирам дигән сүз. Зәйнәп апа, быел юбилейгыз, Алла бирса. Туры эфирда, Инстаграмда әйткән идегез, бу уңайдан бәлки менә концерт программасы да әзерләп турга чыгармын әле дип. Әле башламадыгызмы әзерлекне? Кайларда, кайчан, ничек булар дип уйлыйсыз? Рәхмәт кузгатуың өчен. Гел инде Онытылган әзерлегем бара, Аллага шөкер. Программам әзер. Турларым әле пока нитмәдем. Сайламадык. Менә бер администратор килеп чыкты. Минем администраторым юк иде бит. Юк. Шуңа күрә менә аның белән планлаштырыбыз инде. Кайсы шәһәрләргә барасы әле билгесез. Но минем инде программам, җырларым тупланган, аларны менә тагын да ныграк куеп бетерергә генә кирәк. Биюләр белән куермын дип тора мине кайберләрен монда Казанда эшләгәндә. Менә шулай. Калган нюансларын без инде режиссер белән сөйләшеп бетеребез. Алла бирсә. Сентябрь айларыннан дип уйлыйм инде. Августта булса да туган көнем. Бәлкем, әле шундый да килгәне бар. Менә шундый ситуация булганда, бәлкем онлайн башта яздырымын да. Шуны чыгарганнан соң, бәлкем йөрергә туры килер дигән уйлар да килә, чөнки без стабильлек юк бит инде. Барыбер кеше җаны тынычлангач кына ничектер аның ише сәхнә әйберләренә дигәндә күңел ачу чараларына ул бит инде бара, тормышның бит әле бер ни юк, бер яктан килеп чыга, бер яктан стабиль булмагачтан инде әлбәттә инде гомер буе Аллага шөкер концертта йөрдек. Безгә халык бик күп бирде. Популяр булдык. Бик анда залда утырга урыннар юк. Ничә концерт, ничәмә еллар барып бер нокталарда бик күп эшләдек без. Шуңа күрә мин уйлыйм, халык мине белгән халык бүгенге көндә алар үпкәләмәсен, бөтенебезне ташламасын дип, алар белән берлектә минем шул барыбер тамашаларны мин дә исән, мин дә эшлим дигән уйлар белән сез исән саумы дип, әлбәттә шул тамашачыга барыбер мин дә апарырга үземнең уйларым бар, ниятем зур. Апарып чыгып булса, рәхмәт сиңа. Бу сорауга әлбәттә инде юбилей ул бер генә килә.
Инде әлбәттә аны инде башкарып чыгып, тамашачы белән очрашып булса, ул инде артист өчен бик тә зур бәхет. Зур бәхет. Тамашачы. Тамашачысыз әлбәттә бер нәрсә дә булмый. Мин бик тә шат булыр идем, әгәр дә халык килсә, әгәр дә тагын да кабат шушы алкышлар белән узган еллардагы җырларыбызны күрсәтеп, бер аралашып алсак, бик бәхетле булыр идем миндә. Бу бит инде сәхнә турында сүз барды. Юбилейгызны менә үзегез ничек үткәрергә ниятлисез? Гаилә янындамы? Берәр кайда сәяхәткә китепме? Шундый планнар юкмы әле? Сәяхәтләр кая инде монда бөтен Хәзер сәяхәтләр юк та юк инде. чит илгә дә бөтен рейсларны ябып бетергәннәр дигән ул дөрес информациядырмы юктыр монсын. Әйтәлмим, әмма менә күбесен. Юк әле, миңа иң кулайы әлбәттә монда булу. Монда булу үзебезнең дөньяда, үзебезнең нидә, Татарстанда, Башкортстан якларына бер барып кайтуың, ул бит үзе күзгә бер рәхәтлек бирә торган. Табигатыбыз безнең матур, керәсең икән. Җәйләре былтыргы кебек булса, суларын керергә була, ял итеп алырга кирәк. Ял итеп аласың булса, теләгең булса, рәхәтләнеп туктап ял итәргә була. Мөмкинлекләр хәзер үзебезнең чит илнекеннән ким түгел. Шуңарга нитергә генә кирәк. Настроиться итәргә кирәк. Шуңарга омтылырга кирәк. Бездә дә матур, бездә дә рәхәт, бездә дә бик күңелле дип шуңарга күрә. Юк, минем анда уй кергәне юк, чит илгә бармау турында бер дә уйлаганым юк. Әмма менә кичкенә малайыма минем ни кирәк? Кичкенә дип инде 21 яшендә аңарга фотога кояш кирәк диделәр. Аңарга кояш кирәк. Д витамины. Булай. Аңарга кирәк. Менә алар барса, ул барып кайтса да, мәсәлән, ана күңеле тыныч була инде. Мин үзем мондагы кояшта бик якты. Бер әңгәмәдә сез депутат була алыр идем дигәнсез. Ә менә мин шундый сорау бирәсем килә әле. Мәдәният министры булсагыз, беренче эш итеп нәрсә эшләр идегез сез? Иң беренче чиратта минме профессионал ниләрне мин күбрәк халыкка яңгыратырым, халыкның халыкчанлыгын тагын да ягарак күтәрерим. Шундый матур фестивальләр оештырыр идем. Ә менә тавышы, моңа булмаган җырчылар бар бит инде безнең. Аларны зур сәхнәгә чыгарыр идегезме сез? Кирәкме аларны халыкка күрсәтү? Ну, беләсеңме, Адел, ул бит без моң дип үзәйме? Җырга, моң кирәк әлбәттә җырларга. Әмма бит моңа булмаган кешенең дә барыбер әйтер сүзе бар. Әйтер сүзе булса, сәхнәгә чыксын. Нәрсәдер үзенең үзенең бер юнәлеше, ниндидер халыкка әйтер сүзе бар икән, ул сәхнәгә чыгарга имеет право. Ул чыксын бүтән төрле юнәлештә. Хоть сөйләсен, хоть речитатив белән, хоть ничек. Әгәр дә ул халыкның иштәсе теләгән темаларын ачып бирә икән, аңарга аның таланты бар икән, башы җитә икән. Мәсәлән, мин моңга бердә бәйләнмим. Андый гадәтем юк. Кирәк, мен моңлы җырчы. Бар икән, Ходай Тәгаләдән бирелгән икән, моңландырып җырласын. Рәхәтләндереп. Шуңа күрә әйтер сүзе булган кеше, ул бит сәхнә бит ул, мәсәлән, гел моңландырып, я булмаса, гел җыр өчен генә дә түгел. Анда һәр кешенең халык белән аралашырга үзенең ниндидер әйтер сүзлеге дә баягы булганда, ул ирекле ул чыгарга тиеш, әйтергә тиеш. Анысы икенче мәсьәлә, халык кабул итсә, кабул итә, кабул итми икән инде гафу ит, нишисең. Ә сәхнә ул ирекле чык, син инде әйт. Артист гомере юлда үтә бит инде. Бу балалар тәрбияләгәндә сезгә комачауламадымы, сез тиешле назны биреп бетерә алмадым дип үкенмисезме? Минем әйткәнем булды инде. Ул турыда. Ничек биреп бетерәсең инде? Биреп бетереп булмай. Юк. Ул бик авыр. Баланы калдырып чыгып китүе. Гомумән хатын кызга сәхнәгә бала табып гастрольгә китү. Ул бик авыр эш. Һәм бары тик күңел тыныч була, әти-әни кырында булса бала. Кемгәдер калдырып, мин алай эшли алмасым, мәсәлән. Минем якын кешеләрем карады.
үзебезнең апа белән Жизней, Зөфәрнең апасы белән. Алар бик ышанычлы кешеләр булды. Мин шул вакытта гына, әлбәттә, күңелемне барып халыкка җырладым, төктем, сөйләдем дигәндәй. Без сөйләшә алдык халык белән, җиткерәлдем үземнең уйларымны, җырларымны. Нас, әлбәттә, баланы калдырып китүгә инде телефоннар белән ниләр заманалар үзгәрү булгачтан безнең инде бөтенләй өзеклек булмады. Аллага шөкер инде шул телефон аша алай да җайлырак, уңайлырак булды. Әмма инде барандай нишлим соң инде. Менә шулай насыйп булгачтан калдырырга туры килде. Әйе, башта җибәрәсләре килмидер. Теге шалбарның ниләренә тотынып бик нык җылыйлар иде. Бик авыр буладыр, шул килеш бит әле чыгарга кирәк дигәндәй, концерт җырларга кирәк. Җырнаны күңелең тулы булганда башкару бик авыр. Шуңа күрә булгандыр инде, бире бетермәгән әйберләр дә булгандыр. Әмма һәрбер кешегә үзенә акыл бирсен. Бу дөньяны теге аек теге бәяләргә анализировать итәргә. Әлбәттә инде нәрсә әйтәләр? Әти-әнине бит инде сайлап алып булмый. Балалар да үкенмәсен инде. Мәсәлән, шулай калдырды безне дип, я булмаса банкетта узак утырды дип. Алар инде үпкәләмәсеннәр. Әлбәттә, менә шундый аңлашучанлык булсын ата белән балалар, ана белән балалар һәр вакыт элемтәдә торып, һәр вакыт менә шушы теге нине бер-береңне аңлауны эзләргә кирәк. Сезнең булмадымы шундый вакытлар? Балалар кичкенә вакытта әллә балалар янында калырга микән, кирәк микән миңа бу сәхнә дигән уйлар килмәдеме? Соң әйтәм бит, аякка ябышып чыгармаганда нишлисең инде? Андай, кире әйләнеп кайтмыйсың бит инде. Анда билетлар сатылган, мәсәлән, халык көтә. Шул вакытта, декретта да мин утырмадым инде. Дөресен генә әйткәндә, шунда ук эшләдем. Бәби тапканчага кадәр эшләдем. Бер ничә көн калды, 2 атна калды микән минем кичкенә улым белән. Шулай ук озакка кадәр эшләдем. Яңадан инде тапкачтан сыр шунда ук чыгып киттем. Кирәк, бәлкем, соңрак башларга кирәк булгандыр. Бәлкем, дөрес тә эшләгәнмендер. Әмма һәрбер чирның үзенең бер ние була бит. Теге яшьлек максимализмы дип тә әйтәләр. Яшьлек теге ние, инде омтылышы бар. Юк, теге синең өчен таулар бик күренми. Барыбер аларны теге үргә менәсең, барыбер булдыра алам дисең. Әйе. Көчең күп була бит инде. Шуңа күрә андай уйлар керде инде. Әмма ул андай вакыт, андай авырткан вакытларда әле бик күп уйлар килә. Авыртмый да тормый бит кеше. Авыртлылар өстенә барыбер чыгып китеп, эш итеп кайтырга кирәк. Андай моментлар. Ул бит андай случайлар булды, безнең киемнәрне урладылар. Гел бөтенләй бер нәрсәсез калган вакытлар булды. Тагын әйберләрне без музыканы югалттык, аппаратураны югалттык берсендә бөтенләр киемнәр, тагын аппаратура югалды безнең. Әнә шундый хәлләр булды. 9 концерт янды. Менә шаллыга әйтәм, килеп җиттек, кирип куярга кирәк, халык уже тарала, кире инде килә алмыйлар, аппараттар урлаганнар ди, кеше ышанмый. Әле ул синде исерек, әллә ишеп ята дип уйлый, әллә уланы подводить иткән дип шундый сәбәбен аңлатканчы, аның өчен бик күп вакыт уза бит әле. Шуны әйтеп, андый шундый көтелмәгән форс-мажорный ситуациялар булды тормышта. Шуның аркасында Таптыгыз бу кешеләрне? Таптык, әйе. Кемнәр булган инде? Берсендә наркоманнар. Кимнәр урлаучылармы, наркоманнар? Аппаратура белән киемнәр. Бөтен әйберне менә бүлмәдән тышкы яктан Бу Чаллыда булдымы? Бу Уфада булды. Уфада. Әйе. Әйберләр куптарып кергәннәр дә тимер решеткаларын шуннан урлап чыгып киттеләр. Сатуга куйганнар базарларга. Сыннан таптар 2 айдан соң. Нәрсә? Кешеләр җәзасын күрдеме соң инде? Закон буенча судка бармадым. Андый-мондай ни каты карарлар чыгармадык. Шулай калды инде ул. Йөрмәдек.
Üstlerinden. Нәрсә булса да булган инде дигәндә. Ну вот, штраф нәрсәдер түләткәннәрдер инде. Мин бармадым судка. Шуның белән менә шундый ситуацияларда, мәсәлән, әйме, әле ул бит әле тагында начаррак. Теге мин барып нитмим дигән, теге ничек әле чыкмас идем, өйдә генә утырыр идем дигән ситуациягә караганда, әмләмди бөтенләй инде теләсәң дә барып булмый торган ситуация еще да начаррак. Вот, менә шундый очракларда инде әлбәттә кулга аласың да, бар кирәк дисең, башкарырга кирәк, вакытында булырга кирәк. Эшен тиешенчә эшләргә кирәк. Олы улыгыз Акбулатта иҗат юлынан китте. Матур итеп кенә җырлап килә. Йөрәгемнең ярсын хәле, томаннарга керәм әле, югалтырга теләмим, мин сине эзләп табам әле. Аның юнәлеше, аның иҗаты сезгә ошыймы? Аның үзенчә, әйе, карап торам да, ул татар теге халык җырларында да басым ясамый, бөтенләй чиста теге гел, ничек дип әйтгәндә, электронный или булмаса андый юнәлештә дә түгел ул. Шундый бер уртак, шундый күңелгә ята торган бер юнәлеш тапты, үзенең тавышы өстендә үзе эшләп, җырларын үзенең күңеленә яраганын сайлап, тыңлата миңа, үзе яза кайберләрен, сүзләрен юлларда язып бара. Кызык шундый, бетешмәйтә булып. Син моны үзең язмамсың әйтә. Точно үзең язмам әйтә. Ышанмасаң китермәндә ди. Яздым. Менәм дә нәрсәки, может менәм дә төзәтмә кертергә, мәйтәмә тиңә күрсәт. Әти шунда төзәтмә кертеп, шундый вакытта киңәшләшү өчен бик тә куанычлы, куанып, инде әлбәттә үз өстендә эшләп, уйлап, хәзер инде студияда да утыра, тавышларны әнитә яздыра, сводить итә. Ул бик зур таләпчәнлек сорый торган эш. Шуңа күрә музыка юнәлешендә дә үзен нәрсәдер ачырга тырыша, теге эзләнәләр инде, үз стиле дип әйтәбез бит. Әлеге дә баягы шул стиль, үз йөзең, үзеңнең рәвешеңә ярыклы юнәлеш. Ярый, тырышып карасыннар, тырышып карасын. Ошаган моментлары күп. Фуат нинди юнәлештән китәргә уйлый? Әйтмим, сөйләшмисезме турыда? Фуат белән җырлап карыйбыз, җырлаштырабыз. Ак чәчәкләр кебек карлар ява, ак өметләр ява галәмгә. Менә ул үзен аңлап бетерә алмый әле. Менә татар эшә ничегрәк кайсы җырны, ниндирәк җырны башкарырга. Ул мәктәптә укыйга ялгыз. Юк, ул Хытайда укый, 2нче курста. Вот. Ул инде шөгыльләнә, тавышы бар. Аның үзенең кызык кына бормалары да бар. Шөгыльләнергә кирәк. Инде әкрен генә җыр белән дә шөгыльләнеп торабыз. Нәрсә булыр тагын инде? Болашакыгызга кайтып килик әле. Ялгышмасам, моны да сез туры эфирда әйткән идегез. Сезнең әтиегезнең башка хатын-кыздан да балалары бар бугаймы? Әтие, минем әтинең беренче хатыннан 2 малай. Шуның кичкенәсе белән 4 яшьтән ул безнең әни үстерде аны. Алар аерылганнар да кичкенә малай әти белән киткән. Биреп җибәргәннәр инде. Әтидә калган, улы инде әнисе карап үстергән. Әтидән әнидән инде бер кыз. Яңадан әти безнең шу Үзбәкстанда торган вакытта кайтып киткән, ул бер хатын кызга ниткән, тормыш йортка кергән дә, анда тагын бер кызыбыз бар безнең, сеңлем инде ул. Вот. Алар торып китәлмәделәр, барыбер шул кире әни кайтты шул Үзбәкстаннан, бергә тормышларын дәвам иттеләр инде алар. В общем, ташламады инде безне әти. Шулай үстек. Әйе. Ул туганнарыгыз белән аралашып? Аралашабыз. Ярдәмләшеп, күрешеп, юкмы? Инде күрешәбез. Мен кайтсам, сеңелгә кирип чыкмыйча китмим. Авылда тора. Ул безнең әтинең үзендә карады әле. Әни минем алданрак үлеп китте. Менә әти яңадан 2 ел яшәде. 2 елдан артык яшәде. Шул вакытта менә шул сеңел карады.
аны һәм соңгы айларда гына без карарга туры килде инде. Нидән? Шуны әйтәсем килә. Һәрбер кешенең үзенең юлы бар, язмышы. Беренчектә, әйтеп булмый, нигә алай эшләгән, начарлык эшләгән дип бердә әйтеп булмый. Менә күрәсең бит. Барыбер Аның кием киеп йөреп карамаган кеше бит. Шуңа күрә белеп булмый кеше. Шулай. Без балалар бигрәк тә беренчектә аны, мәсәлән, ата-ананың язмышын без беренчектә осуждать итәргә тиеш түгел дип уйлыйм мин. Бүгенге эстрадага кайтыйк. Бүген бит инде популяр үзгәреш җиле кебек фестивальләр. Монда бит инде мәгънә нәрсәдә элеккеге җырларны заманчалаштырып халыкка тәкъдим итү. Заманчалаштыруның төрлесе була бит. Аның бар элеккеге матур ретро җырларны чыннан да заманча аранжировка белән яшьләргә тәкъдим итеп, яшьләр дә ишетсен дип эшләгән эшләр дә бар. Ләкин бар бик матур элеккеге җырларны шундый танымас дәрәҗәгә җиткереп, быгыр-быгыр китереп, дискотека өлешләрен кертеп, әллә нәрсәләр өстәп тәкъдим итүчеләрдә. Сезнең караш нинди? Ну, әлеге дә баягы шул эшләп караганнар бит инде аны. Эшләп караганнар, аңа күп сарыф ителгән акча, бик күп тырышканнар нәрсәдер күрсәтергә. Ну, ул яшиме киләчәктә? Онсы икенче мәсьәлә. Әгәр дә халыкка үтемле булса, чынлап та шикарный проект була икән, әлбәттә, ул калыр. Әгәр дә ул чынлап та булай кирәкмәс иде, бу бердә безгә бара торган әйбер түгел дип, халык үзенең бер бара, ике бара, бәлкем ичендә бармас та, бу шулык нәрсәдер инде дип. Әмма нәрсә әйтәсең, Казанлы шуның кадәрлек югары культуралы, гомергә югары зауыклы булган территория, бәлкем шушылай иштергә теләүчеләре дә бик күптер. Беренче таспырлаш булмый, әгәр дә алар килеп тыңлый икән, әгәр дә алар менә без аңлап бетермәгән әйберне, алар бүтәнчә менә шулай аңлыйлар икән, аларга күңелле икән, һәм алар елдан-ел аңарга киләләр икән. Димәк инде бу эшкә спрос та бар. Әлеге дә бая шул проект яшәп калырга, шундый публика җыелса, күп җыелса, әлбәттә инде ул дөрес эшләнгән була. Булай, мәсәлән, менә сез монда нәрсә бакыртатып утырасыз, бу нәрсәгә ярамый дип, мәсәлән, кешене куып төшереп беренчектә булмый. Чөнки барыбер анда югары профессионаллар катнашкан, югары эш, бәлкем шулай булгата тагы да икенче төрле бераз юнәлеш алып, бераз кызыклырак аранжировкалар, тагын кызыклырак моментлар, тавышлар белән дә дөрес кулланыш белән шул җырларны тагын дәвам итсәләр, бәлкем ул ачылып та китер. Ләкин татар җырын мыскыл итү түгелме соң? Эзләнү барышында бәлкем теге дөрес тә булмаска мөмкин. Дөрес дип башланган эш кайвакыт бит киресенчә дә әйләнеп куярга мөмкин. Шуңа күрә инде, ну бу без әгәр дә мыскыл дип карыйбыз икән, мыскыл итү кебек була, әйме? Безгә карарга ярамый. Безнең әйтәм бит, интеллигенция да күп, музыкаль, бик югары дәрәҗәдә музыканы кабул итүчеләрнең эзләнүенең бер ние булырга мөмкин. Киләчәктә әйтәм бит, яңа бер нинди алымнар кулланып, бәлкем бүтәнчәрәк бераз яңартып, булай кирәкме икән, менә шуларак юнәлештә кирәк моны парга дип, тагын да әйбәтрәк бер результативный бер эш килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә мыскыл дип карарга ярамый, эзләнү дип карарга кирәк аны. Соңгы арада атказанган халык артист исемнәрен ничектер менә уңга, сулга өләшә башладылар кебек. Кичә генә сәхнәгә чыккан җырчылар бүген инде халык артисты да булып куя, атказанган исеме дә ала. Сез моны ничек уйлыйсыз, дөресме бу? Нәрсә дип әйтим микән инде? Атказанган дип, бәлкем аңарга кыенсына бирмәсен, ныграк үзендә эшләсен дип бирә торганнардыр. Бәлкем шулайдыр. Атказанган исем алу. Нәрсә дип әйтергә була инде бу хакта инде. Соң мин биргән кеше түгел ул исемнәрне белмим инде, әйтәлмим, нинди юллар белән ала торганнардыр. Беренче урында бит халык мәхәббәте. Шунда карарга кирәк бит инде. Син анда
10 тапкыр халык артисты исеме бирсәләр дә, мәсәлән, җырчыга әйтик, халык аны кабул итми. Публикаң булмаса, синең ул исем белән Тамашачы нигә инде белән. мактанып бирергә, мәсәлән, не кирәк? Ну, ярар инде. Бәлкем ул благотворительный концертлар күп эшләгәндер. Әйтәбез бит инде, хәйрия концертлары бәлкем күп эшләгәндер. Бәлкем аның өчен биргәннәрдер. Ул ягындан тотмаска кирәк. Бәлкем аның бүтән шундый без күрмәгән, халык, публика күрмәгән, гади халык күрмәгән, мәсәлән, эшләре күптер. Ул бәлкем шундый хәйрия эшләре бардыр. Шулай дип уйлыйм инде. Зиннәп апа, Алай да ярый. менә без укып беләбез бит инде, рус эстрадасындагы артистларның кай вакытта кызык кына фанатлары була. Теге бик каты артык яратырга да ярамый бит кешене. Теге шашып киткән фанатлар була бит. Теге артларыннан йөргән, сагалап торган, шалтыраткан төнлә үйләрен тапкан. Сезнең менә андый ситуацияләрдән булганы юкмы? Булды. Фанатизм дип әйтәм инде мин. Чат чабышып йөргән моментлар булды. Яшилләр, но каты әйтергә ярамый, һәм мактап кына инде яхшы мөгамәләдә булырга тырыштык. Шулай. Вот. Ул фанатизм инде, ул шул кеш әкренләп читләшәсең, читкә китә. Все шулай кала инде ул. Әйе, андый моментлар булды инде тормышта. Тем более без яшь чак все равно ничектер бик күп концертлар белән бик күп теге яркий булып чыктык инде, Аллага шөкер. Шуңа күрә инде Кеше сагалап тордымы, шалтыраттымы, изләдеме, таптымы дигәндәй эзләп табып прям йөрүчеләр, алар күп булды инде андый. Эзләп табып дип инде, алай ук арсызланган моментларда инде әлбәттә без инде дәшмичә китәдрик, я булмаса игнорировать итәдрик инде, я булмаса инде рәхмәтләрне әйтеп китәдрик. Шулай һәм яңадан очрашуны нитмидрик, качадрик очрашудан. Шулай. Кешенең төрле ситуациясе була, ул үзенең күңелендәге әйтергә тиеш, ә без инде сәхнәдә һаман җылтырап торгачтан, һаман ниткәчтен ул барып үзенә бит бер терәк эзли кеше. Барыр. Ә без нәрсә өчен сәхнәгә чыгабыз? Без бит анда кешенең нәрсәседер бер бүлешергә тиеш. Аның нинди күңел халәте белән аны тыңларга кирәк, барыбер аңлашып, сөйләшеп алырга кирәк. Бөтенләй бу дөньяны кешене игнорировать итәргә ярамый. Ярамый, аралашырга кирәк. Төрле состояниедә була бит кеше. Шуңа күрә бер ярдәм дә итәргә тиеш иң беренче ратта кеше. Беренче ратта качып йөргәнче аңардан беренче тыңлап карарга кирәк аны. Тыңлыйсың, аңлыйсың, аннан соң инде бу навязчиво була икән, вакытта инде китәргә кирәк. Үзегез турында китап язсагыз, нинди исем куяр идегез? Үземне инде нәрсә әйтәсем килә? Бәхетсез дип санамасым, мин бәхетле дип әйтәсем килә. Бәхетле. Чөнки чагыштырасың, карайсың. Әйләнә-тирәдәге язмышларны, шул ук әнинең язмышын, туган-тумачаның, элеккеге үзебезнең әби-бабаларның күргән язмышларын, хәсрәтләрен күреп, мәсәлән, мин бүгенге көндә үземне Аллага шөкер бәхетле дип әйтәсем килә. Чөнки безнең шундый заманна беренчедән канәгать булырга кирәк. Мин рәхмәтле, шулай авырлыкларга карамыйча инде рәхмәт әнигә иң беренче ратта барыбер ул теге тормышка әйләнә тирәгә мәхәббәтне югалтмаска кушты. Ул һәрвакыт кеше үлгәнче үз кулы белән эшләп табырга тиеш үзенең аягында дип, ул әлбәттә безнең бөтенләй халыкка да хас инде ул, өндәмәй инде ул беренчедән. Минем әни дә шулай тәрбияләде, үзенең нинди авырлыкларына күрүенә карамастан, сугыштан соң блокадаларны үтеп, ачлык елларын үтеп, шуңа күрә менә мин бәхетле дип әйтергә була. Без бүгенге заманда яшәүче кешеләр барыбер бәхетсез түгел, бәхетле. Әлбәттә, кайбер нәрсәләрне искә алмаган да инде, әлбәттә. Шулай дип әйтергә минем мөмкинлегем, хакым тиеш дә әйтергә. Аннан соң ул бит мин бәхетле, я бәлкем син бәхетле дип әйтермен. Карамын, син бәхетле дип. Ул барыбер өндә күктә яңгырарга тиеш. Барыбер кешенең теге бөтенләй
теге психологикактан кишини үндей тургандыраак әйбердә булырга тиеш ул мәсәлән. Негізін еске алғанда ең бірінші нендей хаттер еске түсә сезнең? Әнин еске алганда әле тагы үзенең кырында кочаклап утырганы беренче тапкыр теге нидән мен бит бер ел аерым укыдым. Нидә Үзбәкстанда кочаклап елаганы. Минем күпчелек шулай кочаклап теге елаганы. Ну кайвакыт еш искә төшә, шулай ук син теге җибеп йөрмә әле дип әйткәннәр иде. Андый вакытта да искә төшә. Нинең иң беренче чиратта нәрсә? Әлбәттә, аның кысты буйлары. Ничектер өйнең җылы һавасы, тәмле һавасы килеп кергәчтә. Иге. Әни булуы гелекенче инде. Гелекенче. Иң беренче чиратта шул кышкы юлдан төнне әни ниләрен ризыкларны әзерләп бетереп, соңына кайтадыр ул. Интернат балаларына да әзерлидер минем әни мәктәптә пешерекче булып эшлә. Төнне мин аны эштән кайтканчы көтеп торадыр шунда мәктәптә, нидә. Кайтадыр юлдан мин йөгереп барып карыйдым. Безнең өйдә тәрәзәдә ут бармы? Һәм безнең пиштән төтен чыгамы? Шуны йөгереп барып, алдан әнинең алдынан йөгереп кайтып китәдер инде. Әни мен әйтәм. Әтидә әйтәм, по-моему, ойнык. Тәрәзәдә ни бар әйтәм, пиштән төтен чыгамы әйтәм, дип йөгереп каршыладыр. Шундый яшь чакта инде төрле хәлләр булды, әлбәттә, теге. Күрдек инде барсында теге гел рәхәт кенә булмады, гел җиңел генә булмады. Әле талагычлар да кисеп кайтадыр, әле әни белән. Кышка утында юк иде ул вакытларда. Кай вакыт әзерләргә мөмкинлекләр дә булмагандыр инде. Әзер җитешмәгәндер я шунда. Онытылгандыр инде. Әти ягыннан. Шундай моментлар. Күп искә төшерсәң, шундай бик кызыклы, җылы һәм шундай күңелле чаклар күп инде. Әни күңелне күтәрә беләдер, көчле халыкка, көчле кеше иде. Безнең тапшыруның матур традициясе бар. Алдагы килгән кунак киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Резида апа Шәрәфиева килгән иде безгә кунакка, һәм инде ул шундый сорау биреп калдырды. Китап укырга яратасызмы? Һәм менә бүгенге көндә укыган китабың нинди дип. Китап укып утырганым юк. Китап шулай ук вакытны аңардан башка интернет белән дә күп шөгыльләнәбез. Интернетта да күп чыкынабыз. Шуңа күрә бүгенге көн өчен файдалы киңәшләр аннан алабыз. Китапны ылгайгачнырак бераз укырмын дигән китаплар бар, киштәдә торалар. Аудио китаплар бик популяр. Аудио китапларында тыңлап биргән. Мин юлда йөргәндә мин программам турында уйлыйм. Юлда йөргәндә мин җырларым, сүзләрен искә төшерәм. Чөнки аларны һәрвакыт яңартып тормасаң, алар баштан чыга да, мин сүз алайда сүзлекне куям әле, җырларның сүзләрен куям, нигә пипитерга. Шуңа күрә кайвакыт баштан чыга. Шуңа күрә минем юлда йөргәндә дә эшем бетми. Я шунда кайвакыт язып куям, нәрсә булса да, шигырь юл шунда килә күңелгә. Шуның ише эш белән шөгыльләнәм. Булай китапка чумганым юк, вакытта юк минем аңарга. Һәм инде Зәйнәп апа киләсе кунакка сездән сорау. Без аның кем икәнен махсус әйтмәйбез. Иратка да, хатын-кызга да ярый торган шундый нинди универсаль сорау бирә алыр идегез. Аңарга нәрсә бирергә була, мәсәлән, беренчедән әйтик әле дә, нинди төс яратам икән ул кеше. Кешенең төсенә карап бит белеп була, хылкын. Шуңа күрә әйдә бирәбез шушы сорауны. Нинди төс яратам икән ул кеше. Һәм әңгәмәбез ахырында блиц-опрос. Монда ике вариант тәкъдим ителгән була. Шуның берсен сайларга кирәк була. Киттек. Мәтрүшкәле чәйме, кофеме? Мәтрүшкәдән аллергия кофе. Ага. Вообще көтмәгән мондай җавап. Тикшермим әле. Чебрец. Бер көнне тур эфирдә как раз биттәме чәй. Чебрец әйбәт. Чебрец ярдәм мне мәтрүшкәнең бер төрен дип әйтәсең килә. Юк, мәтрүшкәне чебрец калмаштырык. Чебрец? Ну, чебрецны яратам. Самолетмы, поездмы? Ой, поезд. Эшләп?
Но мин әкренрәк, билгеле, холкым буенчадыр инде. Беренчедән, самолеттан курка. Без 41 ел балалары Мөхәммәд Мәхдиевныкымы, Гомәр Бәшировныкымы? Так. Омар Башир. Мөхәммәд Мәхдиевныкы. Мөхәммәд Мәхдиевныкы шул. Моңлы озон көйме, такмакмы? Киенде, әлбәттә. Мунчамы, душмы? Ой, мунча. Мунча кірге яратасыз? Әйе. Юратам. Біздің татарларның қолына сіңгендір енді. Білмейм инде, білмейм. Біз фәрбән ярыша жауынабыз. Кім ұзағырақ левкада Біз продержаться? фәрбән ярыша алмайым. О, бишер тапқыр чабына. Мен біріш тапқыр кіріп шығалсам, өйті. Яратқан фильмі, әлі китапмы? Бұл сұрауын енді аңғалым мен. Мен фильмді қарамайм. Фильмдерді қарамайм мен. Қойсындыр бұса сайлығын? Ну, давайте бір китап сайлық. Үкшәлі туфли ма, кроссовки ма? Оңайлы. Ой, ikisi de. Ну, қазір енді көбірек yok, үкшәлі туфли қалдырығал. Потому что все равно үкшәлі туфли кием, кроссовки так, оғарғандағына. Фитнес ма, шоппинг ма? Фитнес. Олма ма, шия ма? Ой, олма яратам. Шия, бик алай кетмей, вареньесін ашым, конечно, бик тәмді, изысканы, бик шындай. Шәп была енді, шия білен қура желегінің, енді шәп варенье. Туған күнде тауларға саяхат ма, әлі спа салон ма? Ой, тауларға қадар барып шыққан жоқ. Ну, тауларға саяхат, шундай барасым келе. Мен шул қиялда, кстати, қоя барасыз деп неткен ең, бет сұраған ең, шундай барасым келе, менім неге? Қазір, Уфалым, Тибетқа барасым келе менім. Бек нақ. Ну, қорқам. Нешлеп? Қорқам. Ну, біріншіден зәфәрін уговорить етірі керек. Әлі пока оланың іші жетті. Әмін барасым келе. Ну, онда шаныш білән не бітінді. Барға керек. Физический нық не білән. Тігі әзірлік білән. Хәм Зейнәп апа безне шушы вакытка хәтлек карап утырган тамашачыларга, менә шушы камерага нинди теләкләрегезне җиткерә аласыз? Рәхмәт, беренчедән инде чакырып, тагы да безне интернет киңлекләрендә тамашачы белән аралаштырган өчен Әдил сиңа. Әлбәттә, яңа тапшырулар ул булып торсын. Кызыклы яктан берилгән сорауларың өчен рәхмәт. Һәм без бит бу тормышта, бу тормышны гына түгел, һәр беребезне һәр яктан ачырга тырышабыз. Шулай бит. Шуңа күрә рәхмәт. Ачылмаган якларымны бәлкем халыкка ачырга ярдәм иткәнең өчен, мемарга каршы түгел. Һәм инде без шушылай аралашып яшәргә насыйп итсен киләчәктә дә, әлбәттә, иң беренче дөньялар тыныч булып, тамаклар тук булып, кешенең яшәгән җире матур булып, яхшы булып, инде бу тормыш бүгенге көндә үзе шуны таләп итә, бардык яхшылыкка омтылып, менә шушылай елмаеп, ачуланышмыйча, шушылай чөкердәшеп дигәндәй, бардык яхшы әйберләр турында гына сөйләп, инде яшәргә язсын. Исәнлек, саулык, гаиләләрдә матур мөгамәлә булсын. Балаларыгызга һәр вакыт ачык һәм инде аларны ачуланмыйча уртак тел табып яшәргә насыйп булсын һәрбер кешегә. Шушы теләкләрем барып җитсә, әгәр дә кисмәсәк, Кисмәйбез әлбәттә. Матур сүзләрне кисергә ярамый. Әмин шулай булсын дигән теләктә калабыз. Зейнәп апа, безгә килүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә.